Райондагы объектларның түзүклүгүндө, аларның яңаруында турыдан-туры катнашы булган төзүлүш уюшмалары һөнәри бәйрәмнәрен зур уңышлар белән каршы ала. Төзүчеләр көне уңаеннан районыбыз төзүлүш уюшмалары вәкилләре катнашында бәйрәм оештырылды. Безнең һәр көнебез, һәр сәгатебез дип әйтсәк тә, ялгышмабыз шушы төзүчеләр белән бәйле. Районыбызда бик күп яңарту эшләре, бик күп төзүлеш эшләре алып барыла, һәм инде аның һәрберсе дә бүгенге көннең кадагында дип әйтәсе килә. Бәйрәмдә районыбызның төзелеш объектларын сафка бастыруда үзләреннән зур өлеш керткән Таткоммунжилсервис, Рустрем, Омегастрой, Строймилия сервис оешмалары, Агромастер җитештерү компаниясе, Туган як агрофирмасы вәкилләре район башлыгының рәхмәт хаты белән бүләкләнделәр. Бик күп төзелешләр алып барабыз. Соңгы 5 елда элеваторлар, зерносушильный комплекслар төзелде. Складлар төзелә, юллар төзибез. Umuman alganda Август компаниясының керткән хезмәте, керткән эшләре төзелешкә зур. Бүгенге көндә үз өстендә яшьләр үзләгән мизгелне капиталь ремонтны бетереп киләбез. Спартак рәйсләрендәге күңелдән шушы бәйрәм белән котлыйм. Кышкы салкыннарда да, җәйге эсседә дә үз эшләрен намус белән башкарган, тынгысыз хезмәт куйган ветеран төзүчеләр дә бәйрәмнең зур кунагы булды бу көнне. Штукатурмалар булып эшләдек инде. Монда безнең шырларда инде бик күпләр ек. Ул вакытта гөрләп торалар, ничә бригада икән без. Күбәйек бригадалар. Ярыша шетергән. Ул вакытта бөтенесе дә кул көче белән, заправкасын инде кул белән эшләмәсәләр дә, бөтенесе кул көче. Менә нинди зур тегәрмәчләрне бер үзе кигертә торган. Зифа Басирова исемендәге район мәдәният йорты хезмәткәрләре бәйрәмне моңлы көйләр, дәртле биюләр белән бизәде. Төзүче һөнәре һәр чорда да ихтыяҗ зур булган, авыр да, мактаулы да хезмәт булып калачак. Буыннар бәйләнешен саклап, тормыш яшәешебезне төзек итүләре өчен аларга һәркем рәхмәт әйтерлек. Гөлназ Җәлилова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.